السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Barşalarımızны да юктан бар кылып, безне үзенең күпме генә санасак та санап бетерә алмаслык хөрмәтләрендә, киң нигъмәтләрендә яшәтүче Раббыбыз Аллаһка мең шөкерләребез, мактау һәм улуглауларыбыз булсын. Безгә шушы хак динебезне өйрәткән, безнең өчен иң күркәм үрнәк булган сөекле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһның сәламе һәм салаваты булсын. Азиз кардәшләрем, ихлас күңелдән һәр берегезне дә шушы улуг байрамыбыз Айдул Фитр, изге Рамазаннан соң килә торган Рамазан гаете белән котлыйм. Тәбрик итәм. Аллаһы Тәгалә шушы 29 көн дәврендә Аллаһ ризалыгы өчен тоткан уразаларыбызны кабуллардан кылсын. 29 кич дәврендә Аллаһ ризалыгы өчен торгызган кыямнарыбызны, әйткән зикр тәсбихларыбызны, кылган тәүбә истигъфарларыбызны кабуллардан әйләсен. Изге Рамазан айын сагынып көттек тә, килде дә, сизелми дә үтеп китте. Аллаһ Тәгалә изгелекләребезне кабул итеп, гынах хаталарыбызны кичерсен. Изге Рамазан китте, ләкин гомерләребез дәвам итә. Рамазан китте, әмма кылган изгелекләр китми, алар дәвам итә. Гынахлы эшләрдән, яман сүзләрдән ураза тоту, үлем фәрештәсе килеп, жаныбызны тартып алганчы, әлеге ураза дәвам итә. Аллаһның әмерләренә буйсыну, харамнарыннан тыелу безнең изге бурычыбыз булып кала. Рамазанда гына изгелек кылып, Рамазаннан соң без изгелектән ял итә алмыйбыз. Безнең яратылуыбызның максаты да biz җир өстендә изгелек кыларга тиешбез. Аллаһы Тәгалә Тәбәрәк сүрәсендә нәрсә диде? Аллази халакал маута вал хаята лияблуакум. Аллаһы Тәгалә сезгә үлем дигән әйберне бирде, һәм гомер дигән нәрсәне бирде. Ни өчен? Кем күбрәк акча эшләр өчен? Кем затлырак атларда йөрер өчен? Кем кыйммәтлерәк күлмәк киер өчен дипме? Юк. Аллаһ Тәгалә әйтте: "Лияблуакум", сезне сынар өчен ди. Дабы испытать вас ди. Нәрсәдә? Айюкум ахсану гамала. Арагызда кайсыгызның кылган эше изгерәк булыр ди. Менә шуңа күрә безнең тормышыбыз изгелек кылу. Аллаһы Тәгалә Рамазанда гына түгел, Рамазаннан соң да безгә изге гамәлләребезне дәвам итәргә насип итсен. Аллаһы Тәгалә үткән Рамазанда кылган гамәлләребез өчен безгә үзенең шиксез рәхмәтләрен, үзенең ярдәмнәрен, бәрәкәтләрен һәм мәгъфиратын, гынах хаталарыбызны кичерелүен насип итсен. Һәр бер кеше көндез дә, төнен дә Раббысының рәхмәтенә, Раббысының ярдәменә, аның мәгъфиратына мохтаҗ. Аллаһының ярдәме булмаса, күзебез ачылып, йомылып та ачылмас. Аллаһның ярдәме булмаса, йөрәгебез bir мәртәбә дә типмәс. Аллаһының әмере булмаса, үпкәбез Аллаһ биргән һаваны да сулый алмас. Шуңа күрә Аллаһ Тәгалә Фатир сүрәсенең
15 ayetinde isi bizge çırıp ayta. Ya eyyuhannas, ey kişiler, entumul fukara'u ilallah. Siz barğızda fakirdi. Fakir, miskin, muhtajdi. Kimge? Kişilerge kul koşurup, kul sözü buturğam yok. Siz barğızda Allah'a muhtajdi. Barğızda Allah karşında fakirdi. Wallahu huvel ganiydi. Allah baydi. Allah bir kimge muhtaç tugul. El-Hamid hem maqtavlıdırdı. Ey cemaat, biz yaşaybiz Allah'ı Teala'nın rahmeti bilen. Onun rahmeti bilen suluybiz. Onun rahmeti bilen rizıklanabız. Emme lakin Allah'ı Teala jirlerge zor qagide koydu. Установил правила жизни. Nindi? Allah'ın rahmeti kirek mi sana? Kirek. Demek özün de rahimli bul. Allah'ın rahim şefkatini alasın kilse, sinden de başkalarga rahim, şefkat çıgırga tiyiş. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem nerse dedi? Allah'ı Teala özünün bendeleri arasından koysularına rahmetin salırdı. Başkalarga rahimli bula bilgenlerge Allah Teala rahmetin salırdı. Şuna göre sen özün rahimli bula bilmesen Allah'ın rahmetin kütme. Bu Allah'ın koygan kaidesidir. Şuna göre her bir Müslüman, her bir Müslüme rahimli, miloserdный bulurga tiyiş, şefkatli bulurga tiyiş. Elbette Allah'ı Teala bizge en yakın etken kişilerge en ilik bizning rahimligimiz tushirga tiyiş. Ağlar bizning etiyenilerimiz. Bizni tudurgan, bizni ko'pmi sabırlık, ko'pmi rahim şefkat bilen ustirgan, terbiyelergen, eti-eniyine rahimli bulmasan, kütme Allah'ın rahmetini. Ümit etme. Şuna göre Allah Teala İsra suresinin 24. ayetinde nerse deyip وَخْفِدْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ Eti-eniyin karşında deyip tübenşilik bilen deyip. Tübenşilik, tekebirlik bilen tügül. Seni ustirgan etiyin karşında falan işte tügül, начальник da tügül, generalni direktor da tügül, sen onun ulu. Şuna göre başın osqa iyi. Hem Allah Teala nerse dey, eti-eniyin karşında tübenşilik bilen rahimlik kanatlarını jeydi. Rahimlik kanatlarını jeydi. Hem aytti وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا Hem eti-eniyine dua kıldı. Ya Rabbim, mine şuşu eniyim, mine şuşu etiyim, mini kişkine sabi halimden rahim şefkat bilen ustirgenleri kibik sen de alarga rahmetini sal dip alarga dua kıldı. Şuna göre en ilik bizning rahim şefkatimiz bulurga tiyiş gaziz eti-enilerimizge. Müslümanның rahim şefkati bulurga tiyiş özünün gailesine. Hayrukum li ahli. Sevgili Peygamberimiz nerse dedi? Sizning aragızdan en hayırlı bulganıgız özünün gailesine qarata hayırlı bulganıgız dedi. Enes ibn Malik Peygamberimizning iyinde 10 yıldan artık hizmetçi buldu. Peygamberinin ide bulgan ko'p hallerin bileydi. Enes ibn Malik ayta, bir vaqt suyukli Peygamberimiz karavan bilen seferge çıktı dey. Hem özünün qoy bir xotinlarini da olgan edi dey. Ko'z olduna keltiramiz 7-chi asr shul bo'ylab karavan bara. Munda Peygamberimiz mana bu diyada bir xotini, ikinchi diyada ikinchi xotini birga boralar. Hem bulgan perigonchik karavanı.
алдан бір кіші специалист болғаны, ол задавал скорость, темп. Ғәрәпләрдә дүйәне ашықтырыр үшін менә бу погонщик көйли торган булган, җырлаган. Һәм нинди көйләгән, шуның белән дүйәләр яки әкрен, яки шаба торган булганнар. Һәм Анас ибн Малик без кузгалып киткәч ди, шушы караванщик тизрәк көйли башлады ди. Дүйәләр тизрәк бара башладылар ди. Тизрәк дүйә барганда нишли? Дүйәдә утыручы селкенә башлый. Анда пәйгамбәрнең хатыннары. Шуннан соң пәйгамбәрбез моны күреп алды да, сак бул, Анжаша дип әйтте ди. Ул кешенең исеме Анжаша. Син ди бәллур хрустальный савытларны алып барасың бит ди. Бездә әйтәләр бит, ни дрова везешь дип. Син ди бәллур хрустальлар алып барасың ди. Хатыннарың кем ди? Хрусталь ди. Пияла ул ватылырга мөмкин ди. Вата күрмәди. Шуңа күрә әкренәй ди, шаптырма ди. Менә бу күрсәтә нәрсә? Пәйгамбәрбез хатыннарына рәхимле булган. Шул ук балалар мәсьәләсендә Абу Хурайра радиллаһу анһу әйтә, пәйгамбәрбез янына бер ир кеше килде ди, кайсыдыр кабиләдән ди. Шуннан соң сөйләшеп утырганда улы килеп кирде ди. Оныгы Хасан ди, йөгереп килеп кирде ди. Пәйгамбәрбез аны кочаклап алып, битләреннән үбә башлады ди. Монда ниндидер делегация килгән, ниндидер безнеңчә әйткәндә совещание бара. Килеп кирде оныгы, оны аңламый бит инде аны. Пәйгамбәрбез бөтен эшен ташлап, кочаклап үбә башлады ди. Шуннан бу кеше карап торды да, минем өйдә 10 балам бар дип әйтте ди. Берсендә үпкәнем юк ди. Димәк, ул кабиләдә балаларны үбү гадәте юк. Алар үпмиләр бер балаларында. Шуңа күрә аптырады ди. Минем дә 10 балам бар, минем булай торып берсендә кочаклап үпкәнем юк дип әйтте ди. Пәйгамбәрбез моңа карады да, Аллаһ Тәгалә ди, йөрәгеңнән мәрхәмәтеңне алгач, мин сиңа ярдәм итә алмыйм дип әйтте ди. Ягъни мәрхәмәтсез әти генә, мәрхәмәтсез бабай гына үзенең баласын кичкенә оныгын күргәч үпми дип әйтте. Шуңа күрә мөселман кешесе Аллаһның рәхмәтен тели икән, үзе дә рәхимле әти-әнисенә, туганнарына, хатынына, иренә, балаларына, аныкларына карата рәхимле булырга тиеш. Бу соңгы хадис Бухари, Муслимдә килә. Һәм шул ук рәхим шәфкать булырга тиеш кардәшләргә карата. Берничә сүз русчада әйтәм. Дорогие братья, все мы нуждаемся в милости Всевышнего Аллаха. И мы живем с вами, получаем пропитание по милости Всевышнего. Каждая секунда нам нужна Его милость, Его забота. Но Всевышний Ар-Рахман, Ар-Рахим, милостивый, Он установил правила жизни, которые никто не может изменить, никто не может отменить. Если человек желает получить милость Аллаха, он должен сам научиться быть милосердным. Если он не сможет проявлять милосердие к своим родителям, к своей супруге, к своим детям, соседям, он не получит милость Аллаха. Это правило. И поэтому даже милость к своим братьям, с кем мы вместе живем, братьям, которые, может быть, нуждаются в нашей помощи, которые не знают, как решить проблему, а ты можешь им это решить. Вот это милосердие к братьям будет причиной того, что Аллах не спошлет на нас свою милость. Посланник Аллаха, алейхиссаляту вассалям, сказал: больше всех Аллах любит тех людей, которые приносят людям больше пользы. Чем больше от тебя люди получают пользу, добра, тем Аллах будет любить тебя больше. А среди деяний Аллах больше всего любит радость, которую ты привносишь в сердце верующего.
Вот ты увидел, брат, у него нет настроения, значит, что-то у него случилось. Лицо, все, нуры yok yüzünün. Ты должен подойти и спросить: брат, что я могу сделать, чтобы ты... Когда посланник Аллаха, у него настроения не было, Умар ибн Хаттаб увидел и сказал: я клянусь Аллахом, я сделаю все, чтобы он улыбнулся. И они делали все, чтобы пророк улыбался. И также был пророк по отношению к своим сподвижникам. Поэтому лучшее деяние перед Аллахом — это радость, которую ты приносишь в сердце мусульманина. Или избавляешь его от печали, или выплачиваешь за него долг, или утоляешь его голод. И пойти вместе с братом по его делам, вот я оставляю все дела, пророк говорит, и иду с моим братьем, чтобы решить его проблему. Для меня это милее, чем совершить иртикаф в моей мечети целый месяц. Целый месяц иртикаф, то есть когда ты бросаешь все, семью, детей, работу, закрываешься в мечети и день и ночь поклоняешься Аллаху, постишься. В Рамадан мы делаем иртикаф. Не 10 дней, не последние 10 ночей. Пророк сказал, целый месяц иртикаф можно делать. А вот для меня милее, когда я оставляю все свои дела и иду решать проблему моего брата, для меня это милее. И это был посланник Аллаха, саллаллаху алейхи ва саллям. А у имама Табарани есть другая версия хадиса, где говорится, если мусульманин пойдет решать проблему своего брата, то для него это будет больше, чем 10 лет ихтикафа. Но этот хадис, ученые говорят, слабый. Но все-таки он есть. И субханаллах, братья, то, что ты иногда можешь потратить полчаса. Вот брат не может решить свою проблему месяц, год. Его семья не могут это решить. А ты можешь потратить на эту проблему иногда 20 минут. Иногда один звонок. Вот Аллах дал тебе авторитет, тебя все знают, может быть. Ты можешь один звонок сделать и можешь решить проблему за считанные минуты. Да? И в результате тебе ангел записывает больше награды, чем ты совершил бы в течение месяца иртикаф. Вот я видел около 50 братьев у нас в нашей мечети сделали иртикаф. Машаллах. Я очень радовался этим братьям. Но вот тем же братьям, среди которых, кстати, было несколько врачей. Машаллах. Врачи — это, наверное, самые занятые люди, да, которые всегда кому-то нужны. Потому что, когда здесь, там болит, мы идем к врачам. И вот эти врачи, они смогли оставить свою работу, да, и пришли сюда иртикаф делать. Вот этим братьям я бы посоветовал бы не прекращать иртикаф в течение целого года. Потому что по работе им каждый день приходят люди, пациенты. Врач может по-разному принимать их. Он может сказать, это не мое, иди к другому врачу и отфутболите. Но врач может вникнуть в проблему человека и подумать за него, где, куда можно направить, позвонить другому врачу. И, валлахи, братья, за это он будет получать награду целого месяца иртикаф. И это можно каждый день делать, не только врачам. Если от тебя зависит чья-то судьба, ты можешь решить какую-то проблему, облегчить кому-то жизнь, ты каждый день можешь иртикаф делать. И это милость Аллаха. И это милость Аллаха. И, знаете, таких удивительных хадисов много. Есть один хадис, он в списке моих самых любимых. Но почему-то каждый раз, когда я начинаю притворять в жизнь, использовать в жизни этот хадис, я понимаю, что многие братья, они не понимают смысл этого хадиса. Они не понимают, что само существование этого хадиса – это великая милость Аллаха. Посланник Аллаха, Бухари и Муслим. Посланник Аллаха сказал, тот, кто заботится о вдовах, вдова – это наша сестра, которая потеряла защитника.
это сестра, которая потеряла мужа. И дети ее, они сироты. По исламу сирота – это дети, которые потеряли отца. Может быть, у них самая лучшая мать на земле, но если у них нет отца, у них нет защитника. Значит, они сироты. И пророк, алейхиссаляту вассалям, сказал: тот, кто опекает вдов, сирот и бедняков, он подобен тому, который взял в руки оружие и пошел воевать на пути Аллаха. Джихад. Он муджахид. Он муджахид на пути Аллаха. И передатчик этого хадиса потом добавил, и я полагаю, что пророк еще сказал, и он еще вдобавок подобен тому, кто неустанно стоит в ночных молитвах и непрерывно соблюдает посты. Вот представьте себе, если ты в жизни возьмешь одну семью под опеку, несколько вдов, несколько сирот, и будешь всегда им помогать, облегчать им жизнь, как будто ты каждый день с мечом, с автоматом, я не знаю, ты идешь на поле брани. Ты каждый день на войне. Плюс к этому ты каждый день постишься. Каждый день, не через день, не в Рамадан. Ты каждый день постишься, потому что каждый день ты защищаешь вдову, сироту. Ты каждый день им помогаешь. То есть каждый день ты на пути Аллаха, муджахид. Каждый день постишься, и каждую ночь ты совершаешь намаз. На самом деле, ты каждый день тахаджуд не делаешь. Но за то, что ты не прекращаешь опекать вдов, сирот, бедняков, каждую ночь ты вот так спишь, а ангел пишет, он каждую ночь намаз делает, каждую ночь тахаджуд делает. Это же, братья, нужно шукр делать Аллаху за то, что Аллах дал нам такую возможность. Машаллах. Машаллах. И мы понимаем, что это не путь сильных. Сильные, может быть, там, на поле брани. Сильные, может быть, они постятся. Может быть, они выстаивают намазы. Но мы слабые. Я слабый. Я не могу каждую ночь на тахаджуд вставать. Я не могу, вот не получается у меня каждый день поститься. Но у меня есть этот хадис, который дает мне награду. Каждый день джихад, каждый день пост и каждую ночь это тахаджуд. Почему? Потому что я нашел сирот, бедняков, вдов, и я помогаю им. И Аллах мне дает все эти награды. Это милость Аллаха. Но почему-то каждый раз, это личный мой опыт мне показывает, когда я начинаю говорить братьям, что вот такая-то семья, там умер брат наш, вот вдова там одна воспитывает столько-то сыновей, дочерей, ей очень тяжело, давайте мы ей там машину обновим, у нее старая машина, давайте мы ей дом построим. Они на меня смотрят, говорят, а зачем? Пускай она замуж выйдет. Так ты, Лев, давай возьми ее. Иди и возьми, так у меня есть жена. Так пророки вторую, третью, четвертую брали. Боишься? Тогда денег дай. Дай хотя бы, чтобы у нее машина заводилась каждое утро. Давайте хотя бы так им поможем. Хотя бы так облегчим. Ну, раз у нас других вариантов нет. И так тяжело это объяснять. Когда покупаешь более-менее цивильный автомобиль, братья говорят, так лучше надо было Nexia купить. Я говорю, брат, а у тебя жена на Nexia ездит? Нет. А зачем она, вдова, должна ездить на Nexia, если твоя жена ездит на Тойоте или на Мерседесе? Когда мы поймем, что эти люди, они наш рай, милость Аллаха, там надо туда бежать, и там милость Аллаха искать. Или там начинаешь, там 4-5 детей, они живут там в двухкомнатной или в однокомнатной квартире, и говоришь братьям, давайте одну комнату еще добавим. Да не надо, пускай живут. А у тебя семья в каких условиях живет? В каких условиях? Почему их семья должна жить так, когда у нас много, мы братья, и нам нужен рай, а твоя семья так живет? Поэтому, братья, нужно жертвовать на пути Аллаха. Нужно не упускать такие семьи. Это же милость Аллаха, и надо эту милость там искать. Или, например, в этом году, понятно, кризис. Когда начинаешь говорить, братья, вот Рамадан, надо вот этой семье помочь. Ну, Хазрат, ну ты же понимаешь, бизнес просел,
обороты не те. Я говорю, а ты со своего Мерседеса на Нексию или там на другую машину, на Гранту пересел? Нет. Нет. Ты меньше в год на Умру начал ездить? Нет, как так же на выходные быстро-быстро на Умру. Я говорю, ты хотя бы пару Умр в год дай. Вот пропусти пару Умр в год и помоги этой семье. Когда нас это касается, у нас денег хватает. А когда нужно пожертвовать вдове, сиротам, другим, почему-то нет. А ведь милость Аллаха там, братья. Хотите получить милость Аллаха, щедрость Аллаха? Сам проявляй эту милость и щедрость другим. Это милость Аллаха. Если некоторые говорят, пускай они замуж выходят. Вот нужно довести вдову до такого уровня, чтобы она с голоду умирала, и вот сюда на лестницу встала и сказала, братья, возьмите меня, там любой балбец, любой это, берите меня, я с голоду умираю. А если твоя сестра родная овдовеет, или если твоя жена любимая утром примет статус вдовы, а твои дети сиротами, их тоже надо так доводить. Поэтому, братья, иногда мы не в том мире живем. Это милость Аллаха. Мухаммад аль-Ханафи, рахимахуллах, говорил, знаете, что когда люди обращаются к вам, не к нему, а к вам за помощью, это милость Аллаха для вас. Это милость Аллаха пришла к вам. И не считайте за тягость заботу о нуждах людей, потому что милость может обернуться бедой для вас. Аллах отправил сначала, а потом уже свою милость может поменять испытанием. Знаете, Мухаммад аль-Ханафи сказал, знаете, что самое лучшее богатство то, которое приносит пользу людям, оставляет после себя доброе имя и становится причиной получения награды. Если бы, смотрите, какой пример, если бы Аллах наделил добрые дела человеческим обликом, то это был бы самый прекрасный, самый радующий взгляд, возвышающий над всеми удивительный человек. Благие дела, дорогие братья, они всегда прекрасны. И милость Аллаха, если Аллах нам дает эту возможность. Кешеләргә хезмәт итү, кешеләрнең көндәлек тормыш мәшәкатьләрен җиңеләйтү. Менә Абу Бәкр нәрсә белән яшәгән? Менә Гомар ибн Хаттаб нәрсә белән яшәгән? Субханаллах, Абу Бәкрнең шундый хобби булган. Ул күрше тирәләренең сарыкларын сауа торган булган. Элек сарык сауганнар, сыер бик әз кешедә булган. Ул менә шулай кергәндәген сарык савырга вакыт җиткәч, яки сарыкларын аңап килә торган булганнар. Кичкенә балалар сарыкны җитәкләп алып килгәннәр, Абу Бәкр савып сөтләрен биреп җибәрә торган булган. Аның хоббие булган, кешегә сыер, сарык сауган. Абу Бәкрне хәлифә итеп куйгач, хатыннар сөйләшә башлаган. Эй, бу хәлифә булды инде, безнең сарыкларны саумас инде дип. Абу Бәкр моны ишеткәч, иншалла, хәлифә булуым да миңа яратып эшләгән эшемне эшләүдән туктатмас дигән. Хәлифә, президент, күршеләрнең сарыкларын сауган. Менә ул шуның белән шатлана торган булган. Гомар ибн Хаттаб кичкырын кеше күрмәгәндә кыйыдан су алып, берничә тол хатынның, ятим балаларның ишек төбенә су калдырып китә торган булган. Менә хәзер сорау бирсәм, бүген доставка воды дигән әйбер бар. Кыйга барып, Гомар кебек су тутырып, сыртына салып, яки атка салып, диягә салып су ташып йөрисе юк. Оформи доставку. Ничә гаиләгә су илтәсез? Менә сорау бирегез үзегезгә. Гомар ибн Хаттаб сыртына салып, ишек төбендә элек бит су проблема булган. Ни өчен? Чөнки кыйга барып, ул тол хатынга 5-6 баласына, ятим балага суап кайтасы булган. Аларның ишек төпләренә китерә торган булган Гомар ибн Хаттаб. Бер вакыт бер ире үлгән, тол калган авырлык килеш, беременный. Бала тапкач, хатынын җитәкләп, Гомар бөтен эшен ташлап килә шуның өенә. Хатыны өйгә кереп китә, җыештыра, теге хатынга булыша, киемнәр юа. Гомар ди, утын җыеп, ишек алдында учак якты ди, һәм ашарга пешерде ди. Төтен чыкканда Гомарның күзенә кереп, яшьләре агайды ди. Гомар ничә
сугыш кырында ничә имансызны җылаткан Гомәр шушы тол хатынга ризык пешергәндә күзеннән яшь агай ди. Бүген ризык та пешерәсе юк. Яса доставка йөди. Самокат бар, башкасы бар. Җибәр тол хатыннарга, ятим балаларга, туганнарының мохтаҗлар бар. Җибәр, күпме әҗр савап алырсың. Абу Ваил рахимахулла берничә мохтаҗ гаиләне, карт әби бабайларны тәрбиягә алып, көн сайын обеспечивал аларга су, ипи, базарга барса, ишекләрен шакып кычкыра торган булган күрше әбиләргә, ипи кирәкме сезгә? Базарда иремчек кирәкме дип кычкыра торган булган. Ни өчен? Әби үзе барып йөрмәсен, аларга китереп бирү өчен. Табигиннар арасында тәфсир галиме Имам Муҗахид әйтә, Габдулла ибн Гумар ибн Хаттабның улы, зур галим булды. Сәфәргә чыкканын көтә идем ди. Ни өчен? Аңа иереп барырга ди. Чөнки сәфәрдә галимнәрдән гыйлем алганнар. Ләкин мин бара идем ди, сәфәрдә аңа ашарга пешерергә, савыт сабасын юырга, учак ягырга ди. Ләкин сәфәр чыккан сайын ашарга ул пешерә иде миңа ди, мин аңа түгел ди. Ни өчен? Алар бер-берсенә хезмәт иткәннәр. Һәм күбрәк шуның белән әҗр савап алырга тырышканнар. Зубайд ибн Харис булган. Яңгыр яуса, салкын кичләрне факел ала торган булган кулына. Һәм әбиләрнең ишекләрен шакып йөргән. Сезгә ут кирәкмиме дип, мишендә ут сүнсә, ул бит инде проблема булган 7-8 гасырда. Ул шушы факелы белән әбиләргә учак ягып, өйләрендә мишләрен кабызып йөри торган булган. Менә шулай Аллаһның рәхмәтен алган. Шуңа күрә базарга барса да, күрше тирә әбиләргә әйтә торган булган. Нәрсә алып кайтыйм сезгә, нәрсә кирәк сезгә дип. Менә шуңа күрә, кадерле кардәшләрем, Аллаһ Тәгалә сезнең эшләрегезне, сезнең проблемаларыгызны хәл итсен дисәгез, табыгыз сезнең ярдәмгә мохтаҗ булган кешеләрне, шуларга ярдәм итегез. Шуларга ярдәм итеп, Аллаһның ярдәмен алырсыз. Пәйгамбәрбез әйтте: "Мен кана фи хаҗати ахиһи, кана Аллаһу фи хаҗатиһи." Кем кардәшенең хаҗаты, нуждасы белән йөрсә ди, Аллаһ аның хаҗаты белән йөрер ди. Хочешь, чтобы Аллах решал твои проблемы? Решай проблемы братьев. И Аллах всегда будет решать твои проблемы. Бу Бухари, Муслимда килә. Хәтта җәмәгать карагыз. Аллаһның рәхмәте безнең рәхимлек белән бәйле. Аллаһның ярдәме безнең ярдәм белән бәйле. Аллаһның мәгъфирәте, прощениесе, ансы да безнең прощение белән бәйле. Син кешеләрне гафу итә белсәң, Аллаһ та сине гафу итә. Нур сүрәсе 22-нче аят. "Валияфу валиясфаху" ди. Гафу итегез кешеләрне ди. Кичерегез ди. "Ала тухиббуна ан ягфираллаху лакум" ди. Әллә сез теләмисезме Аллаһ сезне гафу итүен ди. Телисеңме Аллаһ сине гафу итсен? Гафу ит сине рәнҗеткән кешеләрне. Гафу ит сине үпкәләткән кешеләрне. Шуның өчен Аллаһ рәхмәт әйтеп сине гафу итә. Хәтта ризык. Телисеңме Аллаһ сиңа ризык бирүне? Үзең бир. Пәйгамбәрбез нәрсә ди? Хадис кудсида Аллаһ Тәгалә әйтте ди: "Я ибн Адам, эй Адам баласы, бир. Мин дә сиңа бирәм" диде. Аллаһ Тәгалә шарт куйды: "Бир ди, давай, я тебе дам" ди. Менә шуңа күрә җәмәгать, бу Аллаһның рәхмәте безгә. Без үзебез рәхимле булсак, Аллаһның безгә рәхмәте килер. Без юмарт булсак, Аллаһ безгә юмартлыгын бирер. Без эшне ташлап кардәшкә ярдәм итсәк, Аллаһ бөтен безнең эшебезгә ярдәм итер. Без гафу итә белсәк, Аллаһ безне гафу итер. Менә изге Рамазан аеда ай буе бездә шуны тәрбияләде. Рәхимле булырга, ач кешеләр, ризыгы булмаган кешеләрнең хәлен аңларга, ифтарны үзеңә генә түгел, кардәшләреңә дә әзерләргә, фитра садакаларын бирдек, фидияләрне бирдек. Менә булар бөтенесе дә безне иретә, каткан бәгырьләребезне җибетә. Кешеләргә ярдәм итеп яшәсәң, Аллаһның ярдәме дә сиңа була. Шуңа күрә Раббым Аллаһ безнең җәмәгатебезгә бәрәкәт бирсен. Аллаһ Тәгалә безгә бердәмлек бирсен. Аллаһ Тәгалә безгә мохтаҗлыгы булган кардәшләребезгә ярдәм итеп, үзебезне генә түгел, аларны да кайгыртып яшәргә насип итсен. Изге Рамазан аенда кем нинди изгелекләр кылган булса, Аллаһ Тәгалә кабуллардан кылсын.